Ауыл хужалығы хезмәтчәннәре быйыл 100 мең тонна бөртекле культура һәм 500 мең тонна шикәр чыгындыры үстерергә ниятли. 13 апрель көнне Зәй районы хужалыкларында республикада беренчеләрдән булып язгы культуралар чәчүгә керештеләр. Изге эшне Коръан аятлары укып башлап җибәрделәр. Районыбыз хезмәтчәннәре язгы чәчүгә башка елларга караганда атна 10 көнгә алданрак кереште. Бу елның үзенчәлекләре туфракта тун катламының аз булуы, басуларның тиз һәм тигез өлгерүенә бәйле. Быел ел үзенчәлекләре, кыш көне дә бит 1-2 мәртәбә җибетеп карлар сиңеп бетте, сулар җиргә сиңгән иде. Яз көне дә бик ташу да булмады, бөтен җир бөтендем, җиргә сиңде дип әйтәсез килә. Бүген инде теге метровой слой дигән җирдә инде бик әйбәт дәмәбез, и бүген көндә җир җитешеп килә шул хәтле матур. Район басуларына барлыгы 56 мең гектар мәйданда язгы культуралар чәчеләчәк. Шуларның 28 мең гектарын бөртеклеләр, 12,5 меңен терлек азыгы, 12,5 гектарын шикәр чыгындыры биләячәк. Беренчеләрдән булып уңдырышлы туфракка нәзберек арпа бөртекләре салынды. Зәй шикәр агро фирмасы буенча ул 2309 гектарда игелә. Эшне Шыбыклы авылы янындагы 251 гектарлы мәйданнан башладылар. Үзенчәлеге шул арпаның. Дамга сайгылма чәчеп табып куеп, энергиясын югалтмас өчен тешелеп чыгып. Бұдай культуралары тиренірек олайын, ол арпа соман түйіл, энергия сәзірек місе де, бару кішілер культура, арпа энергияны юғалтырға ерам, арпаны тешіліп шыққанды. Язғы шешуіні туфрақтадың баршағында тез орада башқарып шығу үшін районыбызда бүтін мүмкіндіктер тудырылған. Қырышлары яңа қуатлы тракторлар 12 метр кеңліктегі тағылма шешу агрегатлар ердемінде башқарылы. Бір отна ішінде дым қоплату тұрмалау, тағын бір отнадан шешу үшлерін түгеліп шығарған ниетлілер. 371 трактор катнашачак төрле агрегатлар белән. Бүген алар бүтүнсе дә 100% әзер, әзерлек сызыгына куелган, кабул ителгән технадзор тарафыннан, безнең специалистлар тарафыннан бик яхшы иттереп шул. Хезмәт хаклары, анасын кызыксындыру чаралары эшләнде. Узган елда кебек Агросила Групп инвесторыбыз зур күләмдә кызыксындыру чарасы куйды. Жалазагында инде бу үзенең нәтиҗәсен без или слет Пердовиковта, алдынгылар слетында или инде башка төрле берәр мероприятиедә үткәрә торган булабыз. Язның бер көне ел туйдыра ди халык. Авыл хезмәтчәннәре шушы әйтемне истә тотып, көнне-төнгә ялгап эшлиләр. Хәерле сәгатьтә диясе генә кала.